Кулдан студиясы һәм Гүзәл Илдар җыр театры тәкъдим итәләр. Аның җырларында күңел зурлыгы, җанга ятышлы аһәңнәр, шатлыклар, уйчанлык, тылсымлы романтика. Аның тавышында безне һәр даим гаҗәпкә калдырган яңа бизәкләр, яңа табышлар, виртуоз алымнар. Ул үзе халыкның олы ихтирамын яулап алган, бер кем белән дә бута алмаслык үз урынын тапкан халык җырчысы. Ул Гүзәл Уразова. İzledi, isteğimni izledi, ümitin üzmedi, uz yarımni izledi canım. İzledim, gitme yıllar izledim, yaktı bunu hıyadım, sağınıplar izledim. Hani bir görev de var. İzledim, varlığını bilemin, gelirsen deyip güttemin, tavarımın deyip bilemin canım. Üstümde min bəxtli diyemin, dinmesin dik gözlerim. Тимәсен тик күзләрегез Гүзәлгә. 8 меңнән артык тамашачыны күз карашлары төбәлгән. Казан шәһәренең иң зур концерт мәйданнарының берсе булган. Татнефть арена сәхнәсендә Гүзәл Уразованың 15 еллык иҗат юлына багышланган 3 сәгатьтән артык барган тамаша бер җыр шикелле узды да китте. Әле мин килгән вакытта Казанда Татнефть арена төзелмәгән иде. Һәм бүгенге көндә менә шундый зур масштаблы площадка һәм монда күп йолдызлар чыгыш ясаган. Шуңа күрә минем өчен бу зур бәхет бүген монда булу. Команда безнең 120 кешедән артык. Без инде бер дулкында Кремль концертын эшләп чыккан идек. Бүген инде безгә күпкә җиңелрәк эшләү. Прямо на всю сцену, да. И все, и последний кусок мы работаем, получается, сюда лицом. Мальчики, вы втроем всегда на зрителя работаете. Сереж, ты тоже. И все, и так дорабатываем до конца. Вплотняк попробуем сойтись. Ага. Как думаете? Тогда здесь будем работать наверху и все. Сам. Элтон Джон. Ел вакыйгасына әверелгән онытылмаслык грандиоз тамаша булды. Гүзәл шоу. Уйланып төзелгән өр-яңа программа, югары дәрәҗәдәге режиссура, төрле яктылыкта, махсус эффектлар белән эшләнгән ут бирү җайланмалары, Гүзәлнең затлыдан-затлы сәхнә киемнәре, искиткеч бию коллективлары.
Профессиональ алып баручыларның урынлы мәзәкләреннән елмаеп, артистларга кушылып җырлап, бергәләп биеп, рәхәтләнеп күңел ачкан тамашачыны махсус пушкалардан футболкалар атып, ял итүләрен тагын да ямьләндерделәр. Ә инде махсус кунак Иван Чернов һәм җырчының сәхнәдәш дуслары Сагдиана белән Илсия Бәдретдинова чыгышлары мәйданны тагын да җанландырды. Бар җырчылар еллар үткән сайын теге яхшырак профессионалларак җырларга өйрәнә торган җырчылар бар. Гүзәл Уразова чыкканда ук матур җырлый шукынчы. Менә моңлы, шибәр, харизматичный шундый. Ул мин аны башка профессиядә күрмим дә. Ул җырчы булырга тиеш булып туган ул. Мин әйтәм бит, сиңа җан иңдергәндә Ходай Тәгалә бик яхшы кайфтә булгандыр, наверное. Шуның хәтлек бөтенесен дә бер яктан прям идеально иттереп бирмәгән булыр. Королева. Подскажи, кто виноват в потере столь большой любви? Как жить теперь, как быть теперь с душой моей? Ведь не могу забыть, когда была твоей. Зачем же так, зачем все так, я не пойму. Нигә генә сөю гөле сулады икән? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтме? Нишләтергә газап булган Могу сказать, что она действительно счастливый человек. У нее такая полная чаша, прекрасная семья, которая поддерживает ее творчество. У нее есть ее зритель, она знает, для кого она поет и что она делает. Народ любит свою музыку, ценит своих артистов. И ведь это так важно быть услышанным. Это важно видеть своего зрителя, тем более в таком количестве. И понимать, что ты на очень высоком уровне работаешь правильно, значит, ты идешь действительно в правильном направлении. Гүзәл Уразова берничә ай элек конкурс игълан итте. Бәйгенең шартлары буенча "Онытмагыз безне" җырына кавер яздырып, Instagramга урнаштырырга кирәк. Җиңүчеләргә акчалата бүләкләр каралган булса, беренче урынны алучыга җырчының үзе белән дуэт башкару мөмкинлеге дә бирелде. Стадионга килгән тамашачы бәйгенең нәтиҗәләре һәм җиңүче белән гүзәл дуэтының шаһитләре булдылар. Якын булсын һәр чак аралар. Онытмагыз безне, онытмагыз безне. Молодец, молодец.
Алма төшәргә дә урын калмаган стадионда гүзәл шоу программасын карарга килүчеләр арасында җырчы парның олы кызы Эллари Хакимованың да үз тамашачысы бар иде. Алар искиткеч талантлы яшь кызның чыгышын түземсезлек белән көтеп алдылар. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid I am a shadow side. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Scared to be lonely. Гүзәл тамашаның төп герое булып балкыса, Илдар чын хуҗаларча саллы, дәрәҗәле чыгыш ясады. Күптән җырланган әсәрләрне шундый да саф, күңел түреннән кайнап, күтәрелгән төсле, шундый да ихлас һәм осталык белән башкарды ул. Соңгы арада сагындырып кына чыгыш ясаучы, яраткан җырчысын тамашачы сәхнәдән тиз генә җибәрмәде. Һәрбер кешенең күңеле бар, ички халәте бар, дулкынлану була инде ул, ләкин шуңа карамастан дулкынлану синең башка күңел халәтеңне ул синең җиңәргә тиеш түгел. Тегендә булам, ям? Ага, все, киттем. Гримеркага киттем. Кайсы бер җырлар, бигрәк тә халык җырлары, күңелләрдә һич тә тутыкмас, күгәрмәс бер көзге булып саклана. Гүзәл Уразова башкаруында аларның мәгънәсе тагын да зураеп, тагын да яңарып киткән кебек тоела. Ул җырлаганда үз моңын югалтмаган халкың өчен горурланып утырасың.
Biz bik zor iş işledik. Bunda bik zor komanda. Bik Күп профессионаллар күп профессионаллар. Бunda bu көмек безнең барыбызның да эшләнгән бер эш булды. Шуңа күрә миңа калса аның нәтиҗәсе шәп булды кебек. Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Уразовның гаҗәеп бер җылылык, ихласлык белән узган, күп чыгымнар сарыф ителгән, бехисап көч, хезмәт куелган, искиткеч талант һәм тырышлык таләп иткән бу тамаша җырлы гаиләнең Хакимовларның чираттагы зур иҗади уңышлары булып, тарих битләренә теркәлер.